Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВ телеканалы сезне татар теленең мөһим һәм кызыклы сүзләре белән таныштыруны дәвам итә. Бүгенге чыгарылышта мин сезгә Д хәрефенә башланган сүзләр турында сөйләрмен. Гарасат авылны туздырып бетерде. Әдәм баласының гомергә җыйганы давылга бер көнлек дип яза Мөхәммәд Мирза. Давыл гомум төрки сүз. Кайбер этимологлар әлеге сүзнең килеп чыгышын гарәп һәм фарсы телләре белән бәйлиләр. Анда табыл, барабан дигәнне аңлата. Бу урында дабылбаз дигән борынгы сүзгә дә игътибар итәргә кирәк. Дабылбаз ау кошын чакыру өчен күннән ясалган барабан. Ул шүлмәк рәвешле итеп эшләнгән һәм музыка коралы булып та исәпләнгән. Рифгат Әхмәтьянов дабылбазны гаять зур сүрән барабаны дип тә аңлата. Русча лютик исемле чәчәкне бездә дабыл чәчәге дип атыйлар. Охшаш атама удмурт һәм башкорт телләрендә дә бар. Бу чәчәк бер бөек сихерченең чәчәккә әверелгән кызы имеш. Аңа кул тидерсәң, давыл чыга дип ышанганнар. Дар сүзе йорт, торакны, җир, илне аңлата. Шулай булгач, дар әс-сәгадәт ул бәхет җире, дары гырбәт шит җирләр. Мамун хәлифә заманында оештырылган тәрҗемә үзәге Дар әл-Хикмәт дип аталган. Анда грек философларының хезмәтләрен гарәпчәгә тәрҗемә иткәннәр. Тәрҗемә үзәгенең бай китапханәсе һәм обсерваториясе булган. Кушма сүзләрдә дар иясе дигән мәгънәдә килә. Дарның бу мәгънәсе фарсы теленнән алынган. Хәзинәдар, мәсәлән, хәзинә иясе. Гыйлемдар, гыйлем иясе. Габдрахман Әбсәләмов та үлемдар сүзе дә очрый. Ул русча смертник, ягъни үлемгә хөкем ителгән кеше дигән мәгънәдә. Дар сүзенең дә үлемгә турыдан-туры бәйләнеше бар. Фарсы телендә бу сүзнең беренчел мәгънәсе агач, багана, бүрәнә. Дар агачы ул асып үтерү өчен куелган багана. Русча дерево сүзе дә дар тамырыннан. Моннан борынгыларның хөкем ителгән кешеләрне үсеп утырган агачка асканлыклары аңлашыла. Дию атама теленнән. Нәкый сәнбәт диюне борынгы грекларның Зевсы, гарәптә ул Дейюс, һәм борынгы римлыларның Юпитер белән тәңгәлләштерә. Борынгы рус әдәбиятында Див. Борынгы иранилар хинтларның Дейвә дигән алласын кан душман, шайтан, җен бик зур сын мәгънәсендә кулланганнар. Шуннан дәф, дәү, дию пәрие сүзләре килеп чыккан. Дивана сүзе дә дию ияләшкән, ягъни җенләнгән мәгънәсендә. Дәүкәди, дию бишәсе, ул ирдәүкә хатынны аңлата. Дуамал дию шикелле, дию кебек. Татарда һәм башкортта дию пәрие диюләрне һәм пәриләрне берләштерә. Каюм Насыры язуынча, дию пәриләре үз шәһәрләрендә яшиләр, диңгез һәм җир астында аларның патшалыклары да була. Дию бисмилладан курка. Шәрыкта диюне тимердән куркып кача дип ышаналар, һәм дию өйгә кермәсен өчен бусагаларга дага кадаклап куялар. Дәрес, гарәпчә дәрсүн сабак, өйрәнү. Бер җәем көлтә сүзеннән, гарәп телендә дәрәсә, җәю дигән сүз, дәрс тамыры сугу дигәнне аңлата. Чабагач белән ашлык сукканда бер җәемне сугып бетергәч ял итеп алганнар, тәнәфес ясаганнар. Шуңа да дәрес сүзен бер җәем көлтә дип түгел, бер сугымлык көлтә дип аңлату кирәктер. Сабак бирү, арт сабагын укыту кебек гыйбарәләрдә дә дәрес сүзенең сугу дигән мәгънәсе чагыла кебек. Мәдрәсә һәм мөдәррис сүзләре дә шул ук дәрәсәдән килә. Каләм, калбыңда ни сер бар, гаян ит. Килеп кишмешләр әхвален бәян ит. Түгеп күз яшьләреңне бу кәгазьгә, ни моңлы уйларың бар, сөйлә безгә. Әлеге юлларда дәрдемәндне танымый калу кыен. Аның шигырьләре дә тәхәллүсе кебек үк сагышлы, зарлы, тәэсирле. Дәрдемәнд исеме белән язган татар шагыйре Закир Рәмиев җәмәгать эшлеклесе, иганәче, сәнәгатькәр, алтын приискалар хуҗасы да. Ул 1859 елда туа. Совет идеологиясе хакимлек иткән чорда Рәмиевларның буржуаз канлы булуы, эксплуататор хезмәте белән шөгыльләнүе еш телгә алына.
Мәҗит Гафури да үзенең шагыйрь алтын приискаларында эшләгән чагын искә төшереп язганда, приискаларда меңләгән кешенең хәлдән таеп егылуын һәм шагыйрьнең шулар хисабына баюында, ул бичара кешеләрне үз шигырьләрендә бер генә тапкыр да искә алмавында гаепли. Каршылыклы шәхесләреннән тыш, Рәмиевларның ихлас, патриотлык хисенә дә игътибар юнәлтергә кирәк. Бертуган Рәмиевлар мохтаҗ кешеләргә ярдәм күрсәтү, хастаханәләр, мәчетләр, китапханә, мәктәп, мәдрәсәләр төзү, башкорт һәм татар балаларын Россиянең иң яхшы уку йортларында укыту, татар язучыларының әсәрләрен күпләп бастыру эшен башкарган. 1905 елдан Шакир белән Закир Рәмиевләр Орынбурда матбугат чыгару эшен башлыйлар. 1906 елда Вакыт газетасы, 1908 елдан Шура журналы дөнья күрә. Аларда төрле юнәлештәге әсәрләр, шул җөмләдән Галимҗан Ибраһимов, Шәриф Камал, Мәҗит Гафури, Шәйхзада Бабич һәм әлбәттә Дәрдемәнд әсәрләре басылып килә. Әлеге тапшыруыбыз да үзенең тамашачысына Дәрдемәнд шигырьләрен киңәш итә. Бүгенге чыгарылышта җиткерәсе килгән мәгълүмат шуның белән тәмам. Татар әлифбасы буйлап сәяхәтне дәвам итәрбез. Тапшыру Адлер Тимергалинның Миллият сүзлегенә нигезләнеп эшләнде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.